Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm muhterem kardeşler, kaderli vatandaşlar, milletteşler. İslam dini hem gumumen din dip soңгы вакытта бик күп сүзләр йөри. Шуннан да динсез гомеребезне без инде хәзер күз алдына китерә алмыйбыз. Ләкин шулай да дин безнең гомеребездә нинди урын тота? Һәм гомумән алганда дин кирәкме соң ул? Һәм нәрсә соң ул дин? 100 ел элек, я булмаса бер 150 ел элек дип карыйк инде. Беркем дә күз алдына китерә алмый иде динсез яшәүне. Һәм гомумән Алла юк дигән сүзне. Ләкин көннәрдән бер көнне Европада төрле инкыйлаблар, революциялар булып узды. Һәм аннан соң инде кешеләр бәлки динне дәүләттән айырырга кирәктер дигән фикергә килделәр. Мөхтәрәм кардәшләр, менә бу динне дәүләттән айырырга кирәк дигән сүз, ул диннең гомумән нәрсә икәнен аңламаудан килеп чыккан әйбер. Аны динне дәүләттән айырдылар, дин кешенең үсешенә, я булмаса кешенең ирегенә кымматчаулый дип. Һәм чыннан да динне дәүләттән айырганнан соң безнең хәзерге цивилизация, мәдәният дип әйтик инде аны, бик кискен үсеш алды. Яхшы яккамы, яман яккамы, монсы бөтенләй икенче мәсьәлә. Ләкин шулай да мөхтәрәм кардәшләр, менә шушы дин дигән сүзгә кайтып карыйк әле. Нәрсә соң ул дин? Дин дибез без ниндидер Аллага ышана торган бер форманы дип әйтик. Әйтик, мәсәлән, бар Алла, бар пәйгамбәр, бар ниндидер изге сүзләр, изге китаплар, догмалар, кагыйдәләр, ниндидер гыйбадәтләр, менә шуны күз алдына китерәбез. Ләкин, мөхтәрәм кардәшләр, дин дигән сүз аны кулланып була икән кеше тормышының бөтен рәвешенә дә. Менә мәсәлән, классик дин ул Аллаһы Тәгалә. Аллаһы Тәгалә сайлап алган бер кешене, шул кеше безгә килә Аллаһы Тәгаләдән сүз белән, ниндидер мәгълүмат белән, буйрык белән. Шушы буйрыкларны бөтен кешегә дә ирештерергә дип ул теркәп куя. Мәсәлән, ниндидер китапка, я булмаса ниндидер изге язмаларга. Һәм кешеләр шушы Аллаһы Тәгаләнең һәм Аллаһ Тәгалә җибәргән кешенең сүзләре белән, гыйбадәтләре белән дип әйтик, яши башлыйлар. Менә бу классик рәвештәге дин. Димәк, әгәр дә без шушы әйтик Алла урынына, я булмаса пәйгамбәр урынына, Аллаһ Тәгалә җибәргән кеше урынына, я булмаса Аллаһы Тәгаләнең изге китаплары урынына башка язмаларны куйсак, нәрсә килеп чыга? Килеп чыга шул ук дин. Мәсәлән, кешене әйтәбез, без диннән айрылдык, мин дин белән яшәмибез дибез. Әмма кеше бит үзе генә булай гына башыннан алып кына яши алмый. Димәк, кешенең бар ниндидер тыңлый торган, я булмаса аның сүзенә кулак сала торган бер авторитеты. Безнең инде ярак китергә кирәкми. Алыйк мәсәлән коммунизмны. Бар иде аның чыннан да үзенең авторитетлары. Ул Карл Маркс, Фридрих Энгельс һәм башкалар. Бар иде алар язып калдырган китаплар, һәм бар иде аларның сүзләрен кешегә ирештерүче пәйгамбәр ролен үтәүче кешеләр. Ленин, Сталин, Троцкий я башкалар. Һәм инде алар безгә әйтеп калдырган шушы яшәү рәвеше белән халык 70 ел яшәде. Бу диннән нәрсәсе белән айрыла? Бер нәрсәсе белән дә айрылмый. Әйтик, мәсәлән, хәзерге тормышыбызны карасак. Хәзерге тормышта да без коммунистларча яшәмибез. Әмма һәрбер кешенең дә бар бит үзенең авторитеты. Бар ул иярә торган, ул буйсына торган сүзләр, кешеләр. Мәсәлән, без әйтәбез, минем өчен иң мөһиме ниндидер бер изге күңел, чиста күңел белән яшәргә. Әмма изге күңел, чиста күңел нәрсә соң ул? Кеше үтерүчене дә чиста күңелле дип әйтеп була. Ул аннан сорасаң, син нишләп кешеләр үтерәсең дисәң, ул әйтә, мин дөньяны чистартам начар кешеләрдән. Нәрсә дип әйтәсең? Бәйләнеп булмый аңа да. Әгәр дә мәсәлән син карак кешегә әйтсәң, менә син карак дисәң, кеше әйберне аласың дисәң, ул әйтә, гафу итегез ди, иемдә 5 бала, мин күрә торып аларны ачтан үтеримме ди.
Шуннан да начар эш эшләми, бер караганда 5 баланың гомерен коткара икән бит бу. Менә шулай итеп, нинди генә тормыш белән яшәсәк тә, безнең бар үзебезнең тормышның принциплары. Мәсәлән, үзебез язганмы ул, кеше язганмы, чит илдән килгәнме, безнең илдә чыкканмы, әмма бар безнең тормышның нигезләре. Менә шулай итеп, мөхтәрәм кардәшләр, кешене динсез яшәми дип әйтеп булмый бер ничек тә. Кеше һәр вакыт дин белән яши. Әгәр дә дин сүзен без әлеге караган кебек кешенең тормыш рәвеше итеп карасак. Шулай итеп, бөтен кеше динле. Бары тик аерыла шуннан гына. Кемдер яши Аллаһ Тәгаләнең дине белән, Аллаһ Тәгаләнең сүзләре белән. Кемдер яши үзе язган яки булмаса башка кешеләр язган яшәү рәвеше, принциплар белән. Менә шулай итеп, мөхтәрәм кардәшләр, динне дигән сүзне без аны иске сүз булганга күрә генә бәйлибез Аллаһ Тәгалә белән. Әмма һәрбер кешегә дә шушы сүзне кулланып була икән. Ягъни аны кешенең тормыш рәвеше дип әйтеп була. Ә хәзер инде, мөхтәрәм кардәшләр, дини кешене аңларга тырышыйк. Нишләп соң ул Аллаһ Тәгаләнең сүзләре белән яши? Нишләп соң ул, мәсәлән, әлегедә баягы Энгельс сүзе белән, Маркс сүзе белән яшәми? Мөхтәрәм кардәшләр, иманлы кеше, ягъни Аллаһка ышанган кеше булай ди. Гади кеше, мәсәлән, ул ниндидер бер фәрман чыгарса, я булмаса ниндидер кешегә тормыш рәвешен, яшәүне өйрәтә торган булса, ул объектив карый алмый ди. Һәрбер кеше дә үзеннән чыгып фикерли. Һәм дә ки аның бар үзенең әйтик ниндидер кысалары. Аннан чыгып китә алмый ул. Кеше, мәсәлән, ниндидер бер трактат яза икән, ул аны яза ала билгеле бер халык өчен генә. Мәсәлән, Европага туры килгән трактат ул Россиягә туры килмәскә мөмкин. Америка өчен Африкада туры килмәскә мөмкин. Ә менә Аллаһ Тәгалә язган сүз ул объектив сүз. Ул бөтен кешегә дә туры килә, чөнки Аллаһ Тәгалә үзе кеше түгел. Һәм ул аны тыштан карап яза. Ә тыштан бит белгәнебезчә күбрәк күренә. Менә шуңа күрә дә дини кеше бу тормышта яшәгән вакытта Аллаһ Тәгаләнең кануннарын алырга тырыша. Аллаһ Тәгаләнең яшәү рәвеше белән яшәргә тырыша. Ул әйткәнчә үзенең тормышын карарга тырыша. Чөнки бу яшәү, бу тормыш Аллаһ Тәгалә тарафыннан ул объектив булып һәм кешегә туры килә. Күргәнебезчә, һәрбер кеше дә үзе сайлап алырга мөмкин. Теле икән Аллаһ Тәгаләнең дине белән яши, теле икән кешенеке белән, теле икән анда үзе язган белән үзе уйлап чыгара. Әмма кайсысы аңа күбрәк туры килә? Амансын инде, мөхтәрәм кардәшләр, үзебезнең акылыбызга, үзебезнең уйлавыбызга калдырыйк. Чөнки меңәр ел кешене саклап торган, меңәр ел үзен яхшы яктан күрсәткән дини тәҗрибәне бүгенге көндә кирәк түгел, искелекнең калдыгы дип, я булмаса начар әйбер дип сызып ташлап булмый. Чөнки шушы көнгә кадәр ул бит безне китереп җиткезгән, кешеләр бит бөтенләй кырылып бетмәгән шушы көнгә кадәр. Ә менә динсез яши башлауга безнең әле ни бары 150 ел әйткәнемчә. Менә шушы динсез яшәү дәврендә дә без инде күрәбез кешенең ни дәрәҗәдә мораль яктан бозылганын, ни дәрәҗәдә әхлакый яктан бозылганын, гаиләләрнең ни дәрәҗәдә хәзер таркау булуларын, я булмаса гаилә принципларының юкка чыга баруын. Менә шушыларны карап инде үзебезгә билгеле бер нәтиҗәләр ясый алабыз. Шуңа күрә дә динлеме кеше, динсезме? Менә монда инде мин әйтер идем, бөтен кеше динле. Бары тик дөрес динне, дөрес юлны таба белергә генә кирәк. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.